уңышлары телибез. Февраль аенда без Фәрит Хәлилович белән сөйләшкән идек, ул үзенең ризалыгын бирде. Барыгызны да шул чарага чакырачакбыз. Менә хәзер Фәрит Хәйруллович әле ялга китә. Ул әйләнеп кайтканда булыр микән, җиденче октябрьдә дип булыр микән дип инде уйлап утырабыз. Сезгә хәбәрне салырбыз. Монда шулай ук безнең авыл укытучысының җиңүчеләре булачак һәм инде без шул ук көнне зур гына бер фотокүргәзмә ачып җибәрергә планлаштырабыз. Ә сез аны күрерсез, аның турында әйтеп тормыйм. Барыгызны да алдан чакырып куям. Әйе, ул чакыру хатларны безнең редакция коллективы сезгә тапшырыр. Ә менә авыл укытучысы буенча инде сез беләсез, аның эчтәлеге буенча да инде кайберләрегез инде беренче тапкыр, икенче, өченче тапкыр катнаша. Быел безнең берничә район бик актив булды. Әлмәттән, Әгерҗедән, Питрәчтән, Мөслимнән бик күп эш килде. Йөздән артык укытучы катнашты. Безнең өчен бу зур күрсәткеч. Һәм инде укытучыларның чыннан да менә компетенция дип әйтәбез инде русча, әйме, елдан-елга үсеп бара. Дәресләр нык сыйфатлы һәм менә икенче этап үткәндә без ул дәресләрне бөтенесен укып чыктык. Безнең берничә кеше ул дәресне укып чыкты, профессорлар да катнаштылар. Сайларга нык авыр иде, чөнки кайбер вакытта дәресләр бер үк дәрәҗәдә һәм сайлау бик авыр булды. Ну, мин сезне барыгызны да котлыйм. Өченче иң авыр этапка үткәнсез икән, димәк, сезнең Менә дәресләрнең сыйфаты бик нык югары һәм сез инде менә бу үзгәреп торган чорда шулай ук төрле уку һәм инновацион алымнарны да күрсәтәсез, ничек ул аларны үзегезнең укыту процессында кулланасыз. Һәм инде без үзебез дә баеп киттек дип әйтсәм дөрес була, чөнки без сездән өйрәнәбез. Сезнең дәресләрне укып кына каядыр читкә куймыйбыз, иң көчлеләре инде безнең журналның битләрендә чыгып бара һәм сез алар белән танышасыз. Менә сүзне Камәрия Зиннуровна сезгә бирәм. Әйе, сез хуҗабикә, сез безнең өчен шундый лидер, әйме, укыту системасында, чөнки чыннан да сезнең уку йортыгыз иң көчле уку йорты Татар, Казанда гына түгел, Татарстанда һәм Россия күләмендә. Шуңа күрә сүзне сезгә тапшырам. Хуш килдегез! Хуш килде авыл укытучысы бәйгесе. Авылның җаны, авылда укытучы яшәсә, авыл яшәр. Барыбер авыл җир йөзендә булган вакытта Укытучы да булыр, укытучы булганда авыл да булыр. Рәхмәт сезнең барыгызга да. Укучыларга уңышлар телим. Һәркайсыгыз бер нәрсә борчылмагыз. Завучларга сорауларыгыз булса, рәхим итеп миңа. Без бөтенебез сезгә хезмәт итәбез бүген. Шуңа күрә белеп торыгыз. Менә рәхим итеп чәйләргә керегез бирегә, ярыймы? Һәрвакытта да кайнар чәй, кофе булыр. Жюрины котлыйм, сезгә уңышлы эш көне телим. Бу шактый ук тыгыз һәм җаваплы эш көне сезнең өчен. Чөнки ун дәресне карап, балларыгызны куеп, нәтиҗәләр чыгару, ул бер дә гади эш түгел. Шуңа күрә хәерле булсын, әйдәгез, бөтен әйбер хәерле сәгатьтә. Мин итеп башлыйм. Хәзер мин сүзне Рушния Рхимьяновага бирәм. Рушния Рхимьянова безнең жюри әгъзалары белән таныштырып китә һәм әле генә инде бүгенге көн турында сөйләп китәр. Мин утырып сөйлим. Әйе. Хәерле көн барыгызга да. Шушы хәерле сәгатькә дип, Камәрия Зиннуровна Зиннуровна кушылып, эшебезне башлыйбыз. Эшебез бик тыгыз һәм бик шундый зур булачак. Алдан хәбәр ителгәнчә бит инде дәресләрне 25-әр минут бирәбез. Биш минут, өч минут калдырабыз үзанализ, самоанализга. Ә бер нидән аудиториягә икенче аудиториягә күчү өчен безнең өч-дүрт кенә минут вакыт була. Шушы темпка, шушы темпны югалтмыйча, без инде көне буе тиз генә эшләп, дәресләрне башкарып, җиңүчеләрне билгеләргә тиеш булабыз. Менә безнең бүген бик зур мәртәбәле кунаклар бар жюри арасы ни жюрида һәм безне шушы зур тантана белән тәбрикләргә, котларга килгән. Безнең белән Илгиз Илдар улы Халиков. Хәерле иртә. Әйе, ул безнең Мәгариф һәм фән министрлыгы Милли мәгариф идарәсе җитәкчесе. Бүлеге. Күтәреп җибәрдем бераз. Безнең барысы да алда. Шулай. Камалия Зиннуровна белән таныштык. Жюриның җитәкчесе Сөмбел Исламовна. Һәм менә безнең, бәлки, кайберләрегез беләдер дә, кемнәр бу тәҗрибә дә алгандыр инде, безнең шундый олпат укытучыбыз, мөгаллимебез, почетлы мөгаллимебез, ул КФУның милли педагогика фәнни үзәге доценты, калган регалияләрегезне үзегез дә таныштырып китәрсез, әйеме? Рәйсә Әфтах кызы Садриева. Ул безнең үткән ел беренче тапкыр жюрида катнашкан иде һәм менә безнең арада шушы мөгаллимлек хезмәтенең иң нечкәлекләрен, иң бөтен нюансларын дип әйтик инде, Рәйсә апа белә. Ул шундый, әйе, дөрес итеп бәяләп, без инде аңа күбрәк ышанабыз, сезгә иярәбез дигәндәй. Рәхмәт сезгә килүегезгә. Хәерле иртә, исәнлектә, саулыкта. Менә шулай елмаеп кына, дәресләрегезне уңышлы гына, балаларыгызны үз, балаларны үзегезгә каратып кына, башларыннан сыйпап кына, чәчләреннән сыйпап кына, белемнәрен арттырып кына бүген китәргә насыйп булсын һәммәбезгә. Әйе, монда инде иң яхшы балалар, иң акыллы, иң тәртипле, татар телен камил белә торганы, үзегез дә күреп китәрсез әле. Менә алар булса инде. Мин жюри белән таныштырып бетерәм, ә аннан соң безнең вакыт була әле тәбрикләргә, әйтергә сүзләр, шуңа күрә. Безнең бит инде мәгарифне үстерү институты турыдан-туры сезнең белән эшли. Шуңа күрә бәлки инде алар бу вәкилләр белән дә сез таныштыр. Безнең Гыйләҗева Лилия Гыйльметдин кызы. Сезгә дә әйе, бик зур рәхмәтлебез. Сез мәгарифне үстерү институты татар теле һәм әдәбияты кафедрасы бармы? Әйе, бар. Әйе. Аллага шөкер. Доценты. Һәм булачак. Әйе, булсын, булсын. Филология фәннәре кандидаты. Лилия Гыйльметдиновна безнең өченче ел инде, әйеме? Икенче. Икенче елмы? Әйе, икенче ел. Димәк, өченче ел бергә, әйе. Барысы да алда дип әйтәсез. Бергә хезмәттәшлек итә. Шулай ук Мәгариф үстерү институтыннан безнең әле беренче елга менә эшләячәкбез, Алла бирсә. Лилия Кудус кызы Хисмәтова. Сезгә дә зур рәхмәт тәги килүегезгә. Уңышлар сезгә барыгызга да. Ә хәзер сүзне минем бирәсем килә инде, Илгиз Илдарович сезгә. Хәерле иртә, хөрмәтле Сөмбел Нурисламовна, Камалия Зиннуровна, Рушания ханым һәм минем коллегаларым, хөрмәтле мөгаллимәләр. Беренчедән, форсаттан файдаланып, мин рәхмәт сүзен әйтәсе килә Сөмбел Нурисламовнага һәм инде ул җитәкләгән менә шушы коллективка, шушы бәйгене оештыру, оештырган өчен һәм инде ул инде традициягә әйләнде безнең. Аерым рәхмәт, әлбәттә, Камалия Зиннуровнага. Камалия Зиннуровна ул безнең һәрвакытта иң зур ярдәмчебез. Ник Камалия Зиннуровнага рәхмәт әйтеп монда утырсаң, ул бер көн дә җитмичәк. Чөнки ул милли мәгарифкә керткән өлешне әйтеп бетергесез. Сез аны барыгыз да беләсез, ул соңгы уку елы нәтиҗәләрен дә беләсез. Нинди безнең зур җиңүебез бар. Ул безнең Рамил Баһавиев нинди зур шундый ничек дип әйтим, нәтиҗәләргә ирешүе, әлбәттә, менә шушы Камалия Зиннуровна җитәкләгән мәктәпнең эше, мәктәптәге барлык педагогик хезмәткәрләрнең эше. Димәк, Монда инде без барыбыз да үрнәк буларак карап торабыз Камалия Зиннуровнага. Зур рәхмәт сезгә, алга таба да менә шундый зур-зур уңышлар, безнең милли мәгарифебезне алга сөрүдә шундый эчтәлекле, нәтиҗәле, дәвамлы эшегезне без теләп калабыз. Аерым әйтәсе килә рәхмәтне минем коллегаларыма, Мәгарифне үстерү институты, без инде һәрвакытта нинди генә бәйге булмасын, Безнең Милли мәгариф идарәсе уздырамы, без бергә җитәкләшеп республикага чыгып китәбез районнарга, бик күп кенә укытучылар белән аралашабыз, бик күп бәйгеләрдә катнашабыз, тәҗрибә белән уртаклашабыз. Һәм инде әйтергә кирәк, соңгы елда теге вәзгыятькә карамастан, безнең укытучыларда бер шундый яхшы динамика күзәтелә, без яңа методикаларга, яңа технологияләргә игътибар итә башладык. Укытучылар ничектер теге бер башка юнәлешкә омтыла башладылар. Димәк, теге бер кысада гына түгел, аларның горизонтлары киңәйде, тар итеп кенә карамыйлар. Үзләренең коллегаларына башка фәннәр өлкәсендәге башка коллегаларга карыйлар, алар белән элемтәгә керәләр. Һәм шул күрсәткән әйтергә кирәк, менә бу интеграцион, интегрированный уроки дип әйтәбез бит, менә шуның буенча кызык кына фикерләр барлыкка килде. Менә без аны киләчәктә бәйгеләрдә әкренләп кенә кертә башлау ягында шундый фикерләр алып барабыз бүгенге көндә мәгариф министрлыгында. Бәлки безнең тәҗрибә менә әлеге бәйгегә дә кызык булыр, аңа да колак салырлар, чөнки без бер эшне эшлибез. Гомумән, сезгә, хөрмәтле коллегаларым, мин уңышлы гына дәресләрне уздыруыгызны телим. Дөрес, 20 минут эчендә генә ул тулаем бер дәрес күрсәтү авыр. Әмма безнең укытучыларның, үзем дә укытучы кеше буларак әйтәсе килә, осталыгыбыз бар тик шунда, без кыска гына вакыт эчендә дә төпле белем бирә алабыз. Һәм инде менә бүген иртән төгәл шушы вакытта җыелуыбыз да ул безнең төп күрсәткечебез. Укытучы һәрвакыт ул төгәл, һәрвакыт ул вакытында килә, вакытында башлый, вакытында тәмамлап куя һәм үзеннән соң бик зур эш калдыра. Менә бүген дә мин сезгә шундый нәтиҗәле, яхшы гына дәресләр үткәрүне телим. Үзегезнең көндәлек эшегезне күрсәтә белегез, күрсәтегез, дулкынлануларны алып куегыз икенче планга. Монда барысы да үзебезнекеләр. Без бары тик менә бик шат әлеге бәйгедә булуыбызга. Хәерле сәгатьтә. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Әгәр каршы килмәсәгез, минем менә шушы безнең очрашуның иң төп геройлары белән таныштырып китәсем килә. Менә егетләрдән башлыйк әле. Безнең, минемчә, беренче тапкыр дисәк тә була. Бу соңгы унлыкка йомгаклау этабына безнең егетләр чыкты, ниһаять. Да. Айрат.